Исәннәрмесез, дуслар! Нихаят, әйдә шаярды, зур фестиваль, 3-ші өлеш башлап җибәрәбез. Дуслар, юмор теләсә кайсы телнең, шәхеснең мөһим өлеше. Юморда дөньядагы бар әйбер кебек ул үсәргә, камилләшергә тиеш. Нәкъ менә шуның белән без монда шөгыльләнәбез дә инде. Зур фестиваль, әйдә шаяр! Традиция буенча без Татарстан буйлап район этапларын оештырып кайттык. Татар КВН лигасының мәктәбен һәм уенын үткәрдек. Һәм инде бүген монда җиңүчеләр, яхшыларның яхшылары, иң көчле командалар җыелды, каршы алабыз. Зур фестивальнең 3-ші өлешендә командалар белән танышып китик. Теге елның финалисты Мәскәү КВН командасы «Понаехали!» Казан шәһәре, Казан дәүләт аграр университеты, Алабута КВН командасы. Балташ районыннан Сорымсак КВН командасы килде. Алексеевск Заман КВН командасы, каршы алабыз. Тагын бер таныш команда Шүпрәле районы, Шүпрәле мишәрләре. Нурлат районы, Кыстыбый КВН командасы. Һәм инде Керәшеннәр җыелма командасы, Культурный центр имени Якова Емельянова. Алкышлар! Безнең шаяртучылар бик нык әзерләнделәр. Һәрбер команданың 2-нче этапка чыгасы килә, анда чыгар өчен 5 елмая торган смайлик алырга кирәк. Һәм инде бер генә смайлик моңсу булса, ишек алдына китәсез. Һәм инде сезнең тормышыгызны без 3-нче өлеш ахырында гына беләчәкбез. Һәм кем моны хәл итәсен? Безнең жюри әгъзалары, алкышлар белән каршы алабыз. 148 эшләпә хуҗасы. Чыннан да. Бала чагында энергетиклар белән тулган бочкага чумган кеше. Мунир Рахмаев! Россия-1 телеканалында 101 тапшыруында уйнап кайткан егет. Айваз Садыров! Менә бит. Әйдә шаяр жюри әгъзасына да үсеп җитте бит егетебез. Илназ Гарипов! Илназ Гарипов креслода отырганда тамашачы белми, кем утыра микән анда, әйме? Менә хәзер аңлашылды. Илназ Гарипов, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Дәвам итәбез. TikTok блогер, Вайнер, Инста-блогер, ППшница. Танылган җырчы Лилия Хайруллина. Бу көннәр кабатланмас. Зомбиленд. Без әле бу рэперны хәтерлибез һәм хөрмәтлибез. Бүген безнең кунакта Шәкүр Алмаз Курбанов. Каршы алабыз. Безнең өчен бердән-бер рэпер Татарстандагы. Менә. Лайк. Ярый, жюри әгъзалары әзер, кәефләр бик шәп. Тамашачы, сез әзерме?
Жюри әгзалары әзір, командалар. Біз бұлдырабыз! Командаларны сәхне ортына ұзатабыз. Біз башларға әзір. Бірінші болып, бұл сәхнеге шыға Мәскеу. Понаехали, КВН командасы. Сәлем, егітлер, сіз нинди команда баңлап болмай? Мәскеу, понаехали командасы. Понятно. Селекционная работа, эми. Әфәрин. Кімге рәхмәтләрігізні білдірәсіз? Рахмәтті бізні әлбәтті білдірәбіз. Міне. Ахмет Жанавил Калимуллаулы, Татарстан Республикасы премьер-министр орынбасары. Татарстан Республикасының Россия Федерациясында тулы вакалатлы вакилі. Рахмет Равил Калимович. Рахмет, бик зур сізге. Яры егітлер, әзір ме жеңірге? Әлбәтті. Әзір киттік. Все, қаршы алағыз, Мәскеу командасы. Сәлем Қазан, сәлем Татарстан, исән мәйді шайыр! Достар, біз сізді шул қатны сағындық. Барыңызда сағындық. Мінер, сені сағындым. Лиличка, сен звонить етем, не шап тұрып қыналмайсың, сені де сағындым. Қараңызы. Соң, менің команда қойдасың. Атақас! Юличка! Олар мұнда! Міне сенің отақазың. Міне сенің Юличка. Ышқынған только. Қолдырыңыз мен өзімді. Юличка. Сен шундай шап реквизит едің. Шундай реквизит болып қаласың. Атақас. Түге естісім үшін башығыны кемірәм деген едім. Кемірәм. Меңа да қалдыр. Атақас. Кем білән ойнемеңді қасы. Атақас. Бәйде біздің білән өнергі. Бір әрсәші біләсі мүсің? Әлбәтті, сен білесің ме біздің Денис нендей актер. Нендей? Білесің ме ол сен қазір симіз кішіні көрсәті. Білесің ме ол сен қазір депутатны көрсәті. Оба! Депутат. Матса біләм, бұл татар малай бір елдатсы. Но, маңдай мощный команды білән сезонға сызғырып кірешәкміз, Мәскеу, понаехали... Тоқта, Мәскеуге переехали командасы кетті! Хоп, хей! Бірінші тотар еланнары. Зюба мұнда ма? Жоқ, зато өнер мұнда. Бабайға ешін сұққан. Görüyorlu kahar soqmağa. Операционный үстерінде болған хәл. Так, үш бішмақлар жылынған, әйді шәй ішірге. Дениска кеттік шәй шәбі. Енді құрметті достар, бүтінімізді қатерлейбіздер. Біз кешкен шағында болалар қыш күні урамнан суғыштан қойтқан кебі қойтып кірелер еді. Қатерлейбіз бі?
Кеттік. Улам, нише бабаға тимәсің нәрсе болды? Лыжыш қындай. Тоқталы әне. Мен бит соғышта болдым. Менің танкны шартлаттылар. Нәрсе сөйлейсің? Кешегіне бит сиңа шана алған едік. Тоқталы әне. Илдусны пленға алдылар. Нәрсе? Әйе, перчатка меня четерге кеткені шықмады. Жүлер! А Фаридны вообще парализовать етті. Парализовать! Әйе, хаманданың езі менің көз алдымды. Арқасына қар кірді. Жүлер! Жүлер! Денис, онда бізді қорбабайны жемірәлер. Кеттік соғышқа! Ура! Стоять! Ишіріге дейін біле бұта бір қайда бармайсың. Тарыстарғын әзірлі! Ақырдан, достар, міне Тотар лигасы ол божайлар жиынысы ма, нәйме? Біз енді Мәскеу божайлары боларақ әйтесі келе... Жоқ. Қонып кетсен кездерсің, әсетке ақша бермейміз. Мәскеу панайы қылы рахмет. Мәскеу шәһәре Понаехали КВН командасы! Барлық иқтибар жюри әғзаларына Айвас елмая, Мүнир елмая, Лилия елмая. Барысы да елмая тұрғасмай. Бик көңілі болды. Кімде микрофон, Илнас? Барсы да әйбәт жігітлер, енді біз ой жігітлерді яқшы білеміз. Енді өз ішлерінің профессионаллары. Бір генә замечание, олардың бар еді шәп отбивкалары. Менә иске отбивкаларны кері қайтарсағыз еді, еме, Илназ Гарипов? Яңа хит шыққа, Илназ. Молодцы. Рахмет. Мәскеу, Понаехали. Құтлыйбыз сізні. Бүтін оқышлар сізге. Хе-хей! Икенші этапқа. Давам етеміз, дуслар, давам етеміз. Қозан шәһәре. Қозан дәулет аграр университеті. Алабута КВН командасы. Әдәгіз күшлі оқышлар білән қаршы алабыз. Сәлем, дуслар. Сәлем. Сіз нинди команда қойдан келдіңіз? Алабута КВН командасы аграрындан келдік. Аңлашылды. Қозан. Кімге рәхмәтләрегезне білдерәсіз? Біз рәхмәтебезне Анас Аминовичқа, Роберт Тимирхановичқа һәм Әкәмәт Шоу КВН командасына білдерәбіз. Бик яхшы. Әзерме җиңергә? Әзер! Алайса, алға қаршы алабыз. Алабута КВН командасы. Сәлем, дуслар! Сезнең каршыгызда Казан дәүләт аграр университетының Алабута КВН командасы. Дуслар, безнең белән танышырга кирәкме инде? Татар лигасына аграрныйдан 5 команда уйнады. Казан Стайл 2 тапкыр чемпион, Әкәмәт 2 тапкыр чемпион. Барыбер КВН командасы 2 кеше уйный. Аңлаганыгызча, без аграрныйның йөзе. Әлбәттә, кайбер җирләре кәкеррәк булса да, кайбер җирләре битчәлерәк булса да. Ну, ничек килеп чыккан инде? Ничек килеп чыккан турында? Бу Ленар. Здорово! Блин, ребята, я, похоже, татарский язык дома оставил. Если папа Гриша найдет, он же меня убьет. Алло, мам? Я даже не понимаю, что она мне говорит. Ладно, я скоро вернусь. Бу Эльвина. Ул беренче Мишель Робин Гуды. Ул байлардан акча ала да, һәм бу беткән җөмлә. Дуслар, мин таптым. Рамиль, рәхмәт сиңа, булыштың. Әфәрән, Рамиль, респект. Хәзер миниатюраларга күчәбез. Тулай тракның вактысында булган хәл. Каян кайтып киләсең ул син?
Шәшүдән, менә, шумара алып кайтам. Яхшы булган. Син дә шәшүдәнме? 9 ай элек шәчтем иде, хәзер уборкадан кайттым. Депутат һәр вакытта депутат булып кала. Жаным, банканы ачып бир әле. Хәзер Дуслар, безнең гөмбә ачу тантанасы. Мондый тизлек белән барсак, закламыйча компот та ачырбыз. Юк, син нормально банк аша белмисең, что ли? Ничек беләбез инде? Дуслар, нәрсә соң ул аграрный? Татар лигасы ул бакча булса, аграр шул бакчада иртәнге кояш нуры белән ап-ак булып балкып торган покрышкадан ясаган каз сыман. Әлбәттә, аңлыйм, ул казсыз да була, ләкин дәүәти ясаган чыгарып атып булмый бит инде. Сезнең алдыгызда Алабута КВН командасы. Рәхмәт. Кышлар, Казан дәүләт аграр университеты, Алабута КВН командасы. Жюри әгъзаларына барлык игътибар, нинди нәтиҗә? Шәкүр елмая, Мөнир елмая, Лилия Моңсу, ланды әзрәк, Илназ Гарипов да Моңсу, һәм инде Айваз елмая. Алкышлар, 3 смайлик елмая торган, 2 Моңсу. Менә шулай, 2 смайл Моңсу, ишек алдына китегез, шунда көтеп торыгыз. Һәм инде Biz davam etəbiz. Kilesi rayon, Yumurda tonulğan rayon, Baltaş rayonu, Sorumsak KVN komandası. Edəgiz qarşı olabız, Baltaş rayonu, Sorumsak KVN komandası. Сәлем, дуслар. Сәмсез. Сіз қойдан келдіңіз, нинди команда? Балташтан Сарымсак командасы. Бик шәп. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Гайнуддинов Ильхам Фидаиловичка, Яшәр бүлеге җитәкчесе Загидуллин Рөстәм Рафисовичка һәм спонсорыбыз Галиев Алмаз Рашитовичка белдерәсе килә. Шулай ук кайнар сәламнарны Сарымсак үстерүчеләргә юллыйбыз. Biz burunni tishtirmayacakmiz. Bizni anda bulayda 2 tishik, onun üçüncüsü нәрсәгә? Алайса, біз сізні үзебезнең командаға алмыйбыз. Туктагыз инде, без бит инде сәхнәдә. Исәнмесез? Нәрсә? Сез безне командаға алмыйсызмы? Ул без сезне командаға алмыйбыз. Вообще-то, монда без өчебез генә катнашырга тиешбез, ә сез безнең арттан иярдегез. Нәрсә? Между прочим, мин за рулем килдем. Ул минем янда утырды. Сез безнең артта утырдыгыз. Сез безнең арттан килдегез. Біләсең килсә, ул минем әтинең машинасы. Біләсең килсә, синең әти, минем әти. Ә син вообще миннән калган киемнәрне киясең. Юк, кимим. Ә бу нәрсә? Бу минеке. Фу, яшелка вообще не в тренде. Гафу итегез инде сез аларны. Безнең просто спонсор Балташ Фонтаны. Балташ Фонтан. Төбендә акча күп һаман. Ә без аннан менә бу кешеләрне таптык. Изрәйттен син моны. Аның элементар әйберләргә реакцияларын беләсезме? Мәсәлән, беренче карга. Нинди матур. Хэштег кыш бабай. Хэштег балашат. Хэштег меня кетті. Ә менә Әлфиснең беренче карга реакциясе. Әнәй, минем подштанникларым кайда? Ярар. Ярар, әйдәгез, башлап җибәрик. Без сезнең каршыгызда, әйдә шаяр турнирында барыгыздан да алда. Жюри авыр, шартлар куйгач, Сарымсак төркеме алда. Ә без башлыйбыз. Беренче миниатюра. Хостаханәдә булган хәл.
Операцияны сіз жеңіл кешірдіңіз. Ләкин аның алдынан өзіңізіне бейік нашар тұттыңыз. Зорландыңыз, қышқырдыңыз, шығып қашырға жиындыңыз. Шулай булмыни, мине хастаханага тәрәзә юрга гына җибәргәннәр иде бит. Дуслар, күз алдына китерегез. Гаиләдә булган хәл. Улым, син кая җыендың? Мәктәпкә. Нәрсәгә сиңа күзлек? Миңа анда имтиханда балаларны батыралар диделәр. Ә мин йөзә дә белмим. Күз алдына китерегез. Самолетта булган хәл. Кара, самолетта нигә пропеллер кирәк микән ул? Ник пилот тирләмәсеңә? Ничек инде? Хәтерлисеңме, берсендә самолетның пропеллеры ватылган иде, пилот ничек тирләп чыкты. Шушының белән безнең чыгыш тамам. Егетләр, беләсезме, без шуны аңладык. Без сез булдырмыйбыз, сез булдырмыйсыз. Әйдәгез. Әйдәгез шушы матур кичне тәмамлыйк әле кочаклашып. Сезнең каршыгызда Балташның Сарымсак КВН командасы. Сарымсак КВН командасы Балташ районы. Жюри әгъзалары, ошадымы сезгә? Балташ районы. Елмаябыз. Илназ Гарипов елмая һәм инде Айваз Садыров елмая. Котлыйбыз сезне, бишесе дә елмая торган смайликлар. Балташ, Сарымсак, алкышлар бирик. Озатабыз сезне сәхнә артына, икенче этапка. Алексеевск районы Заман КВН командасы каршы алабыз. Исәнмесез? Исәнмесез. Сез нинди команда, кайдан килдегез? Без Алексеевскидан Заман командасы. Бик әйбәт. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Без рәхмәтләребезне Алексеевский МБУ РДК директоры Свистунова Алена Михайловнага һәм инде үзебезнең яратып безнең өчен җан аткан методистыбыз Гатина Рафида Мавлид Шариповнага олы рәхмәтләребезне әйтәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Хайырлы кич, хөрмәтле дуслар. Сезне Азман командасы. Нинди Азман, нинди Мазан. Без бит Заман командасы. Һәм без башлыйбыз. Хәзер команда белән таныштырып үтәбез. Бу инде безнең командабызның иң үзенчәлекле кешесе Володя. Ну, күп әйтергә була инде. Володя түгел, Володя Володевич мин. Әйтәм бит, үзенчәлекле кеше. Свиданиедә булган хәл. Ой үлем, кепәкендә зүбешеп утыралар бит. Ой үлем, анасы да Зөлфия шулай гулять итә иде, кызы да шундый гулящий. Уй, күр әле нинди кыска итәкләр кигән. Ой үлем, бессовестный. Бар кит моннан, бар кит, күземә күренмә. Ә син утыр әле. Матур егет, утыр әле. Утыр әле. Кибеттә булган хәл. Бөтенегез дә урында калырга, бу ограбление. Маскасыз не обслуживаем.
біздің шығышыбыз тәмам. Zamandan kolmayık, zaman bilen birge atlı. Var bozuklar, butleruplar bizden yaklarda tuğan. Şemiyevka, Minixanı bilelerde köp bulgan. Bizden zamana alga bara. Bizden zaman komandası şayanda üksün aşağı. Bizden zamana alga bara. Bizden zaman komandası şayanda küçsün aşağı. Zaman komandasından Zur rahmet. Алексеевск районы Zaman КВН командасы. Алқышлық. Һәм инде жюри әгъзалары бу командаға нинди нәтиже қоясыз микән? Шәкүр елмая. Берсен генә Мөнир. Мөнир елмая. Айвас Моңсу, Илнас Моңсу һәм Лилия елмая. Менә шундый нәтиже ишек алдына китәсез һәм инде менә бу тапшыруның ахырында белербез, чыгасызмы, юкмы икенче этапка. Алкышлар белән озатабыз команданы. Без давам итәбез. Киләсе команда Шүпрәле районыннан Шүпрәле мишәрләре каршы алабыз. Сәлам, егетләр. Сәлам. Сез нинди команда, кайдан килдегез? Біз Чүпрәледен келдік. Чүпрәле мишәрләре. Ага, білем анда команданы. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Район главасы Марат Ринатовичка. Клуб руководителя Руслан Дамировичка. Техникум директоры Фәнил Яфизовка. Бик зур рәхмәт сезгә. Яры егетләр, җиңергә әзерме? Әзер, алга! Алга, әйдәгез! Шүпрәле мишәрләре каршы алабыз. Хәерле кич, дуслар. Мин әйдә шартка быел үзем генә килдем. Чөнки команда зыелмады. Ничек зыелмады? Без кем? Син кем? Танымадыңмы әллә? Юк. Бу бит мин Салават. Нишләдең син? Урамда салкында басып торып ябыктым. Син кем? Мин Илназ бит, танымадыгызмы әллә? Юк. Син нишләдең? Пляжга барганым кызынырга, йокыга кителгән. Үтсә yıllar bizde dert bitemez. Kıvayın oynap dertlik sürelmez. Tağın ışraşıp, güngiller aşıp, şatlanıp bizge nasipler bulsun. Tağın ışraşıp, güngiller aşıp, tağın yeşerge şatlıklar bulsun. Tağın ışraşıp, nasipler bulup, tağın ışraşıp, nasipler bulsun. Biz sizden bilen Şüprəli mişərləri. Рахмат бик зур. Шүпрәле мишәрләре, алкышлар, Шүпрәле районы. Мөнир сразу елмая, Шәкүр елмая. Лилия Моңсу смайл куйды, Айвас Моңсу смайл, һәм инде Илназ шулай ук Моңсу смайл. Менә шундый нәтиҗә, егетләр. Лилия. Елмаю куерга нидер җитмәде. Салават абый әйтмешли. Юк, дәвам итәрбез концертта барар качан. Менә шулай тыелды, бераз репетиция җитмәгән кебек менә шушы әзерләнү моментлары. Булай инде менә үзегез әйтмешли, сез планканы югары куясыз, шуңа күрә тагын да югарырак куеп шул үрләргә ирешергә ясын сезгә. Уңышлар телим, чын күңелдән. Менә шундый нәтиҗә, сәхнә артына озатабыз сезне. Алкышлар бирик, Шүпрәле мишәрләре. Исәнмесез? Исәнмесез. Сез нинди команда, кайдан килдегез? Без Нурлат районыннан Кыстыбый командасы.
Бик әйбәт. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Һәм инде беренче чиратта олы рәхмәтебезне җиткерәбез җитәкчеләребезгә, чөнки безгә ышанып, шундый матур, зур уенга җибәрделәр. Һәм безнең спонсорларыбызга Нурлат сөте, булачак спонсорыбыз Нурлат сөте. Әйе, чөнки кыстыбыйны әзерләргә безгә сөте дә, майы да, каймагы да әле кирәк булачак. Менә бит дуслар, кирәк. Менә шулай иттереп кирәк спонсорларны эзләргә. Әзерме? Җиңергә? Әзер! Алайса, алга! Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Сезне сәламле Кыстыбый командасы без Нурлаттан. Ну, Нурлат, сіз Самараға барғанда біздің аша барасыз. Хәзер инде танышып китәбез. Мин Гөлгенә Дасафтан. Мин рулить итә беләм. Тормозит та итә беләсең син? Бу инде безнең Рузилә, ул ЖКХ-дан. Илназ, сезнең кресло жылытамы? Тагын 1-2 сезонда утырасыз килсә, безгә елмаерга онытмагыз. Менә безнең бусы Айгөл инде. Ул безнең Нурлат аграр техникумыннан. Здорово, че? Айгөл, син бит укытучы, культурный исәнлеш. Здорово, что? Нисең әле безнең Лия дәшмиде? Син нәрсә? Ул бит тәрбияче. Ул монда рәхәтләнеп ял итә. Ул бит 5 яшьтән улрак кешеләр белән сөйләшә дә белми. Нәрсә? Кем анда? Кем йокламый анда? Кем килгән монда? Кем килгән? Абау, Айваз килгән икән монда. Нинди зур үсеп беткән, матурайып киткән. Татар радиосыннан китеп, кая китте икән ул? Лилия да килгән икән, матур күлмәкләрен киеп. Молодец инде. Инстаграмнан бер дә төшми инде. Лилия, кил инде монда, булды җитте. Ул балалар өчен сиңа барыбер бер дә пособие бирмиләр. Кил монда тизрәк. Biz килдек Нурлаттан, Мишәр ягыннан. Безгә монда рәхәт, бездән сезгә бер шарт. Сезнең тирәдә бик күп кешеләр. Онытмагыз безгә без майларга шат. Әйдә шаят шат. Әйдә шаят шат. Әйдә шаят шат. Хөрмәтле дуслар, сезнең алдыгызда бигән Кыстыбый командасы уйнады. Безне йөрәкләрегезгә кыстырып калыгыз. Нурлат районы Кыстыбый КВН командасы, алкышлыйбыз. Жюри әгъзалары, бу чыгышка нинди нәтиҗә куясыз? Уйланып утыралар, нәрсә куярга микән? Алмаз, Мөнир, елмаялар, Лилия, елмая, Айваз, моңсу смайл, һәм инде Илназ, елмая торган смайл. Дүртесе елмая, берсесе генә моңсу, әйбәт результат. Берничә сүз, һәм инде Алмаз. Минем сорау гына бар, Илсия Бәдретдинова командаға ничек алдыгыз? Илсия, сен бит сабада концерт ялгышмасам бара хәзер. Ярый, жюри әгъзалары бик зур рәхмәт. Нурлат шәһәре, без сезне котлыйбыз. Һәм сәхнә артына озатабыз. Дәвам итәбез, тагын бер команда. Бу инде культурный центр имени Якова Емельяновадан. Команда Крәшеннәр җыелма командасы. Каршы алабыз. Сәлам, егетләр, кызлар. Исәнмесез, арулармысыз? Ничек хәлләрегез? Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Сез кайдан килдегез? Нинди команда? Без Яков Емельянов исемендәге культура үзәгеннән килдек. Аңлашылды. Команданың исеме? Без Крәшеннәр җыелма командасы. Бик
Тіке, круто. Әйдәгіз, рәхмәтләрегізні кімге білдіресіз? Рәхмәтләребезне без үзебезнең директорыбызга Белоусов Людмила Даниловнага белдерәбез. Ярый, крәшеннәр әзерме жиңерге? Әзер! Алға! Күңел ташый, жанны ашый, бу вируслар башны ашый. Өйдә бик озак утырдык, КВНны без сагындык, маскаларны без кидек, антисептик сиптердек, яраткан уеныбызга ниһаять килеп җиттек. Аруларбыз! Сезне крашеннәрнең җыелма командасы сәламлый! Стоп! Алексей, Вадим, Римма, Дима. Нинди татар лигасы? Кем монда безгә беренче урын бирсен? И вообще, мин киттем. Җигүчегә бит 100 мең. Дамир! Бас әле, бас. Бас урыныңа, бас. Дуслар, танышуны давам итәбез. Бу безнең Леха. Ул Роспотребнадзор. Урыс потребляет, аның артыннан надзор кирәк. Ә монысы инде безнең зажигалочка. Римма Никитина! Егетләр, мин сезне алдадым, мин Римма Никитина түгел. Мин Кадрия. Нишек Кадрия? Егетләр, хәтерлисезме теге көнне дуңгыз шашлыгы кыздырдым. Ә ул мин диетада. Әйе шо. Кичә бит минең сумкасында кальянга охшаган берәр күргән идем. Анысы да кымган булгандыр аны. Точно. Егетләр, туктагыз әле. Минем сезнең командаға эләгесем килде, шуңа мин үземне Римма Никитина дидем. А вообще, чем я хуже? Ә син вообще җырлый беләсеңме? Ха, Римма Никитина беләме? Музыка! Бу сихри йолдызлы кичләрдә сыер кайтмады тагын өйгә. Кайдан гына аны эзләргә? Безә дима үтәрә. Ашкына киттем, авыл буйлап талпына йөримен. Шуны уйлап сыер гына кайтса иде, эшләрен жайлап. Ну что, зажжённая гаражи! Сіз Фирдус Тямаевны концертларда гына күргәнегез бар. Күз алдына китерегез, Фирдус Тямаев сәхнә артында. Кой бара! Башлыйбыз мәле! Хәзер 2 кеше утыралар, башлыйбыз! Казан! Поехали! Казан! Нишанлы вперед! Яшь тиктокер авылга бабасына кайта. Фуй, жүләр. Шәһәрдә ятып, кәлүштә кия белмиләр инде. Дуслар, без үзебезгә ярдәмгә Башкортстанның иң популяр артистын чакырдык. Каршы алыгыз, Элвин Грей! Казан! Дайте шума! Дайте шума! Кеше бу егетләр шалтыратты. Заколебал им Салават абый всем раздавать мой номер. Мстит, наверное. Но когда Крэша назовут, я просто не могу не приехать. Вадим, сөйләш кончадыр бит. Әйе, 10 литр көмешкә әзер. Әйбәт, көмешкә дә эшлим, алтынга да.
Кстати, вчера выступал в Заинске, на дне города, Миганда. Он биш вагон шикар беріп жіберділер. Теперь меня в Москве называют сладкий мальчик. Yok, шикар аркасында түгел, там свои мутки, короче. Так. Так. Вадим, где я выступаю-то? Твоя Юрлаем. Мында. Я думал, это гримерка. Глаза! Я же выступаю только на стадионах, так что не обессудь, как бы, да? Радик, туқтағыз енді. Бұғышығыз енді бізге, пожалуйста. Ладно, мен жүрдегілеріні білем, попробую договориться. Айвасны да мен білем, Шакурны да мен көрем, А Гариповны мен лейблыма шақырдым. Но он парень не такой, он мужчина золотой. А вообще, Ильнас, ну сен ойлап қарайын, там, ну, әрам болып... Бома! Тағасыны көрішкен кеймен кеден ме? Гримерка кіртіп қой! Опай дегіз. Сен де ересіңінде әлі костюмларыңды бері. Бас. Дуслар, біз мұнда шығышынан жеңе алмайыз бетінде мұнда, ә? Егетлер, біз бүгін біріншілікте жеңін алмайбыз, çünkü біздің білен бүгін сенсей, ихтибар экранға. Selamlar. Tatarstan kıvayında da Kiraş'ın komandası bulaşaklı bir şirket beksindim. Ben bana bir şut. Şunun için давай кончай плохие шутки, начай хорошие шутки. Или уже спойте вместе. Как вы знаете, вместе веселее. Birinci tapkır kıvayın sahnəsində Güreşinlər rəhmət eydə xəməqizgə Bizgə kirək sizin alqışlar Şəlləməqiz indi qayda sizin qullar Eydə şayar bizden yüreklerde Tatar ligasın köterik birge Dostum kuşulup jırlap bizge Eyde şayar Sizning bilen Kiraşinlar jılma komandası buldu. Rahmat! Ayvaz! Beş yılmaya duran Smiley, Kiraşinlar jılma komandası! Kızdırdı, Səfərin, bir neçə söz, barma söz, sözlər qaldı mı әлі? Мөнир. Мощно, ребят, покугали. Даже не из игры. Все клево, все в теме. Милошада, Рахмет Бекзор. Молодцы. Рахмет Бекзор. Шокра Йылмаю сізге. Алексей, Вадим, Дмитрий Татар КВН лигасын құтқара. Егітлер, міне Мөлайым қызыбыз, Василий Айрым рахмет. Шыннан да міне шушындай болырға тиеш, шын уйын, қалғанлар сізден өрнек алсынлар еді. Міне шушындай матур нотада әлігі ойынымызны тамамлауға мен бик шатмын. Алға таба, міне қазір енді сіз өзіңіз бір планка қойдыңыз. Алдағы ойынларда шушы планканы ғұрыр тұтырға насып болсын. Kiraşinlar jılma komandası! Beş Smile, uzatабыз сізні. Шулай ettіріп, біздің үшінші үріш оқырына яқынлаша. Һәм инде бүтін үшінші үрішті ойнаған командаларны сәхнеге шақырабыз сіздің алқышлар астынан. Так, нәтиже, достар. Біздің екінші этапқа турыдан-туры 3 команда шыға, 5 Smile жиған. Мәскеу, понаехали!
Болташ районы Сорымсак КВН командасы. Һәм Крәшеннәр җыелма командасы. Нурлат районы Кыстыбый Дүрт Смайл белән шулай ук финалга чыга. Алкышлар Нурлат. Һәм инде жюри әгъзалары әйдәгез әзрәк уйлап алыйк. Безнең менә 3 команда: Чүпрәле Мишәрләре 2 Смайл, Алексеевск Заман командасы һәм Аграрный Алабута. Кызганыч, Алексеевский районы бу уеннан чыгып кала. Чөнки без хәзер монда бик озак уйладык, төрле вариантлар бар иде. Монда инде хәзер комментарий биреп торасы килми, комментарийларыбызны алдан әйттек, ләкин борчылмагыз, әле алда яңа сезон бар. Әзерләнегез, карагыз. Прическа шәп. Аграр алга. Котлыйбыз Аграр университетын. Алабута КВН командасы. Алкышлар. Шуның белән дуслар, безнең зур фестиваль, 3нче өлеш, гомумән бөтен зур фестиваль ахырына якынлашты. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт командаларга, тамашачыларга, телевизор караучыларга, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз! Әйдә шаян! Hey!